Шын герой тыныш вақытта халқының ғадилігі һәм хисләрінің назлылығы, соғыштағы батырлығы һәм қиюлығы, һәм ватанға қарата ялқынлы мәхәббәте белән айрылып тора, дип язды рус шагыйре, публицист, прозаик, офицер һәм декабрист җәмгыятендә катнашучы Федор Николаевич Глинка. Исәнмесез, бүген тапшыруны безнең заман геройларына багышларбыз. Сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда. Герой истәлегенә мемориаль токта кайсы мәктәптә барлыкка килде? Укытучылар, призерлар, Татарстан педагоглары бөтен Россия ярышларында нинди урын яулады? Бар матурлыгында Казаннан яшь дизайнер Мәскәү мода атналыгында катнашты. Борис Кузнецов исемендәге Казан кадетлар мәктәп-интернатында шул мәктәпнең чыгарылыш сыйныф укучысы Донбасста махсус хәрби операция герое Айвар Миншагаевка мемориаль токта ачылды. Россия кораллы көчләре лейтенанты 3 гыйнварда хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булды. Аңа 22 яшь иде. Айвар Миншагаев кадет мәктәбен тәмамлаган. Аны укытучылар гына түгел, интернат укучылары да хәтерли. Батырлыгы өчен ил президенты указы белән ул һәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнә. Герой исеме белән мемориаль токта Украина халкының азатлыгы өчен батырларча һәлак булган тагын бер катнашучы кадет Евгений Волковның мемориаль токтасы белән янәшә урнашкан. Эльвира Минабетдинова тантанада булды. Пока жива память, пока мы ходим и добрым словом вспоминаем, эти люди живы. Геройлар турында хатыр исән чакта алар исән. Аның тормышы сугыш кырында фаҗигале рәвештә өзелде. Айвар Миншагаев, Россия коралландыручы көчләренең герой лейтенанты исеме. Өйгә әйләнеп кайтмаган геройның исеме. Айвар был очень... Айвар бик яхшы, ягымлы, сөйкемле бала иде. Бик акыллы. Шундый чын патриот, зыялы малай тәрбияләгән өчен әнисе алдында баш иябез. Находятся преподаватели, которые помнят этого прекрасного мальчика вот таким вот, когда он только пришел в школу. Мәктәп укытучылары Айварның әнисе белән кадетлар сафына керергә килгән көнен әле дә хатırlыйлар. Айвар кадет мәктәбенә гадәттәгедән соңрак укырга керде. Укуын 5нче сыйныфтан түгел, 8нче сыйныфтан башлады. Моңа кадәр Айвар гадәти гомуми белем бирү мәктәбендә укыды. Ләкин соңрак кадетлар сафларына керү аңа күренүчән уңышларга ирешергә һәм алда булырга кымышауламады. Мама пришла с сыном. Сказал, что хочет. Кадет мәктәбе укытучылары өчен Айвар Миншагаев хезмәт сөючән, тырыш һәм максатчан булып истә калды. Нинди ярату белән укыганын һәркем билгеләп үтә. Аның көндәлегендә тик яхшы билгеләр генә булды. Көн саен ул спорт залы ачкычларын алып физик әзерлеге өстендә эшләде. Хәрби булу теләгенә нык ышанды. Мы все его здесь помним. Без барыбыз да аны монда бик тырыш бала буларак хәтерлибез. Бездә укыган вакытта ул һәрвакыт хәрби булырга теләген әйтеп торды. Без аның теләкләрен ресурсларыбыз белән һәр яклап хупладык. Мәктәпне тәмамлагач ул Череповец инженерлык уку ханәсенә укырга керде. Шуннан соң инде махсус сугыш операция зонасына җибәрелде. Мәктәпне тәмамлаган елны ул Череповец хәрби инженерлык уку ханәсенә укырга керде һәм хәтта тәмамлаганнан соң да туган кадет мәктәбенә барырга онытмады. Үзенең уңышлары һәм казанышлары белән уртаклашты. Аннан соң махсус хәрби операция зонасына җибәрелде. За мужество и героизм, проявленные при выполнении боевых задач в зоне специальной военной операции, Миншагаева Айвара Ильсуровича наградить орденом мужества посмертно. Батырлык ордены Айвар Миншагаевның әнисенә тапшырылды. Аннан соң мемориаль токта ачу хокукы бирелде. Лайыклы малайны тәрбияләү, аңа туган илгә мәхәббәт ялгау җиңел эш түгел. Тагын да катлаулырак, әнигә бердән-бер баласы белән саубуллашу. Кадет мәктәбенең һәр укытучысы Айварның әнисенә герой улын тәрбияләгәне өчен рәхмәт белдерде. Кадет мәктәбе системасы мөгаен шулай итеп төзелгәндер. Без һәр балабызны соңыннан мәктәпне тәмамлагач хәрби уку йортына керүгә әзерлибез. Аннан соң инде аның бурычы туган ил җибәргән урынга бару. Мы чувствуем большую боль и
утрату, да. Без зур авырту һәм югалту кичерәбез. Бу безнең чыгарылыш сыйныфы укучылары алар безгә килделәр. Мин аларның берсен үзем күрдем, аның белән сөйләштем, аралаштым. Бу бик кыен авырту һәм без белгәч, без бик күңелсезләндек һәм борчылдык. Аның гаиләсенә, туганнарына төрле юллар белән ярдәм итәргә теләгән идек. Мемориаль тактаны ачуда ярдәм иттек, ярдәм күрсәттек. Бу тагын бер кат шуны исбатлый: кадет мәктәбе булачак сугышчыларны, ватан саклаучыларны тәрбияли. Алар үз илен ташлап китмәячәк, хатын-кызларны, балаларны дошманнан яклаячак. Детей от неприятелей. Туган ил җибәргән урынга бару бурычы. Айвар Миншагаев кадет мәктәбен тәмамлаучылар арасына махсус хәрби операция зонасында бердән-бер һәлак булучы түгел. Элегрәк мәктәп Евгений Волков хөрмәтенә мемориаль такта ачкан. Ул көз көне вафат булды. Бүген Украинадагы сугыш хәрәкәтләре зонасында Кузнецов исемендәге Казан кадет мәктәбенең дистәләгән тәмамлаучылары катнаша. Кайберәүләр кайтты, кайберәүләр җибәрүне көтеп тора. Аларның һәрберсе белән мәктәп тыгыз элемтәдә тора, ярдәм күрсәтә, гуманитар ярдәм җыя, гаиләләр белән аралаша һәм булыша. Бронза белән кайттылар. Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин Кыз баскет мәктәп баскетбол лигасы чемпионатының баскетбол буенча бөтен Россия турнирында призлы 3-нче урынны алган педагоглар командасы белән очрашты. Мәктәп баскетбол лигасы чемпионатының һәр сезоны илебез тарихындагы берәр вакыйгага багышлана. Бу елны чемпионатта катнашучы командаларның остазлары, тренерлары хөрмәтенә уйныйлар. Төбәкләрнең 15 командасы Россия чемпионаты исеме өчен көрәште. Нәтиҗәдә Ижауда узган бөтен Россия турнирында Татарстан җыелма командасы Оренбург һәм Пермь хезмәттәшләренә отты. Эльвира Җамалетдинова министрның спортчылар белән очрашуында булып кайтты. Рәхмәт сүзләре һәм көчле алкышлар. Шулай укучыларны баскетбол буенча бөтен Россия турнирында җиңгәннәре өчен мактау грамоталары белән бүләкләделәр. Илсур Һадиуллин сүзләренчә, мондый ярышлар мөһим роль уйный. Чөнки укучыларның җиңүе аларның укучылары өчен үрнәк һәм стимул булып тора. Мы гордимся тем, что учителя физкультуры, в целом учителя мужчины есть в наших школах. Понятно, там где-то 10% учителей. Без физкультура укытучыларының гомумән ир-ат укытучыларының безнең мәктәпләрдә булуы белән горурланабыз. Алар нибары 10% кына. Бу бик зур процент түгел, ләкин күбрәк булганын телибез. Менә шундый яшь һәм тәҗрибәле, акыллы остазлар белемне алга тәрергә булыша. Наставников, они, знаете, продвигают образование вперед. Фәнзил Ибрахимов яшь физкультура укытучысы. Гадәти дәресләрдән тыш ул балаларны баскетбол уйнарга өйрәтә. Фәнзил бөтен Россия турнирында чыгыш ясарга чакыруын көтмәгән. Аның сүзләренчә, бу зур җаваплылык. Шуңа күрә 3-нче урын алу икеләтә рәхәт. Без 12 апрельдән 15 апрельгә хәле Ижевск шәһәрендә булдык. Анда бөтен Россия күләме буенча җыелган командалар иде. Без анда Татарстанны представляй итеп, анда 3-нче урын алып кайттык. Фәнзил белән бергә Татарстандан Баулы, Чистай, Алексеевск һәм Зәй районнарыннан да остазлар яклады. Әзерлек вакытында алар тулы состав белән берничә тапкыр гына күрешкәннәр. Чын команда булып алар үзләрен Ижевскта беренче уен вакытында гына хис иткәннәр. Когда мы приехали в Ижевск, Без Ижевскка килгәч, анда гына беренче уенга тулысынча җыелдык һәм уйнадык. Шуңа күрә майданчыкта укытучылар бик күп көч куйдылар. Турнирда бөтен Россиядән 15 команда катнашты. Пермь крае укытучылары Оренбург өлкәсеннән коллегаларын җиңә алдылар. Шулай итеп, аларның беренче урын, ә Татарстан Республикасы бронзага лаек булды. Татарстаннан 16 яшьлек дизайнер Мәскәү мода атналыгында катнашты. Ул нинди проектлар күрсәтте? Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман белә. Алда балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклары белән аның кызыклы тәнәфес рубрикасы. Сәлам дуслар. Майның 2нче яртысына да аяк бастык. Димәк, уку елы тәмамларга да күп калмый. Начар билгеләрен төзәтү, имтиханнарга ныклап әзерләнергә әле вакыт бар. Барысы да сезнең кулларда. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе алдагы минутларны бергәләп үткәрик.
Безнең уста куллар Мәскәүне яулый. Сүз Казаннан булган 16 яшьлек дизайнер Сагдана Салахетдинова хакында. Ул Россия башкаласында узган мода атналыгында Татарстанны тәкъдим итте. Яшь дизайнер милли элементларны кулдан чигүләр һәм хәтта татар шигырьләре белән киемнәр тегә. Республикада булган мәхәббәтен әнә шулай күрсәтергә тырыша. Сагдана Салахетдинова театр училищесында укый, әти-әнисе белән яши. Кызны конкурска 700 гариза арасыннан сайлап алганнар. Кыз инде моңа кадәр дә халыкара конкурсларда катнашып, бүләкләр алган. Уңышның сыры бик гади кыз үзе. Самое главное это то, что я использую ткани не только своими рисунками, но и с стихотворениями моей семьи, потому что для меня очень важно показать. Я так проявляю любовь. Это стихотворение о любви, это стихотворение о том, что девушка скучает, да, что она очень переживает, спрашивает, любишь ли ты меня все еще так же, ищешь ли ты мои глаза. Шын құтқарушы Америка Кушма Штатларында булган хәл күпләрне шаккаттыра. Биредә бер яшүсмер мәктәп автобусын юл һәлакәтеннән саклап кала. Шунда ки, кинәт кенә шофер аңын югалта. Бу вакытта салонда булган 7нче сыйныф укучысы югалып калмый. Ул шунда ук автобусны туктатырга ташлана. Малай зур транспортны йорт белән пәрлешүдән коткара. Баксаң, Дилан Ривз кечкенәдән техника белән дус икән. Ул әтисенең алдына утырып, гаилә машинасында йөргән. Шофер булар күрәсең. Елата торган иттереп җырлыйлар. Сүз балачак фестивале турында анда Лабугадан Игезәк Александр белән Павел Ищуклар чыгышы һәркемнең яшәү кадеренә төшенгәндер. Малайлар бергәләп «Мой путь» җырын башкарды. Җырның азагында Павел бәхет, мәхәббәт һәм бөтен кешегә дә изгелек дигән сүзләр әйтте. Малайларга 9 яшь, Саша 1-дә, Павел 2-нче класста укый. Малайлар инде 3 ел вокал белән шөгыльләнәләр икән. Балачакта 2-нче ел катнашып, 2 елны да гала концертта чыгыш ясау бәхетенә ирешәләр. Әфәрин. Җырчылар Фәрит Таишев белән Ладышин Мәҗанованың кызы Ләйлә социаль челтәрләрдә шаккаттыру турында без инде сөйләгән идек. Бу юлы кыз кабаттан әнисендә аптырашта калдыра. Әни, синнән сорарга теләгән идем. Син минем белән, егетләр белән свиданиягә бара аласыңмы? Миңа 4 егет ошый, миңа сайларга булышырга кирәк ди. Кызыклы әңгәмәне сез дә карап китегез әле. Син минем белән егетләр белән күрешүгә свидание дип әйтим инде. Бара аласыңмы? Синең белән. Кайчан? Кайчандыр. Ну, хәзер түгел бит инде ул. Әйе, мин белән. Миңа 4 егет ошый. Миңа булышырга кирәк, сайларга егет. Свиданиягә әни кешеләр бармыйлар бит инде. Мин сайды белмим. Миңа булышырга кирәк. Әтине дә ала алмыйм инде. Аңа әйтмәйме? Аламыйм, чөнки ул менә булай күрсәтсә, бөтен егетне куркып бетерә. Нәрсә эшли? Менә булай күрсәтсә, бөтен егетне Куркытып бетерә. Куркытып бетерә. Дөрес ишеттең. Бу атнага менә шулар иде, очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Герой ул кешедә тупланган иң яхшы сыйфатлар җыены, иң яхшысы ул көч, муллык, илһам халык бәхете өчен көрәш. Россия язучысы, күп санлы тарихи романнар авторы Алексей Толстой шулай дип әйткән. Күпчелек балаларга ул Буратино маҗаралары авторы буларак билгеле. Сүз уңаеннан Алексей Толстой берничә тапкыр Казанда булган. Геройларыбызны онытмыйк, бәхетле булыйк, исән сау булыйк.